Юл авыл халкының үзәгенә үткән иң төп мәсьәлә. Мәлләтамак авылында бу эшләрне халык күптән көткән иде. Әлеге күләмле эшләрне башкаруда Чаллы икмәге акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Рафаэль Юнусов ярдәм күрсәткән. Bizning endi ikki ulug' uramimiz, To'qay urami ham kooperativ uramida asfalt yo'l solindi. Xalq bek suyuna, chunki yo'llar ovuldagi yo'llarning turishi nachar edi. Ani endi ko'pmi remontlasang da asfalt jaymishi bu problemalardan qutulib bo'lmay. Shunga biz endi bek zo'r rahmatli. Kelajakda da Rafael Saymash bilan tig'iz ilimtada ishlab, elimizning ishlarga yozsin, elimizning planlarimiz bek ko'p. Oğlumuzda yaşamak için bütün mümkünlükler var. Yaşarga da yaşarga, barlık kişilerge de selametlik dileyim. Mene hazır tağın şehir sımak asfalt yollardan otlap veriyoruz. Kugulemiz suyuna, şotlana, tağı da şuşunday motor kileşegimiz bulsun ya. Ремонт эшләрен Татавтодор җәмгыятенең Мөслим юл ремонтлау төзелеш участогы оешмасы башкарды. Ремонт эшләре барышында билгеле участокларда юл япмасы яңартылып кына калмыйча, юл кырыйлары да төзекләндерелде, горизонталь юл билгеләре дә куелды. Юлга асфальт салу чыгымнары 50 миллион сумга төшкән. Тантаналы чарада Татавтодор җәмгыятенең Минзәлә филиалы директоры Марат Самигуллинга, Строй групп сервис җәмгыяте директоры Илдар Абдуллинга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Һәр кемгә туган авыл якын һәм бик кадерле була. Минем өчен дә шулай. Булдыра алганча кулымнан килгәнчә ярдәм итә алганыма сөенәм, диде юл чыгымнарын күтәргән Рафаэль Юнусов. Иң беренче максат, теләк туган ягыбыз гөрләп торсын, чәчәк атсын. Анда яшәгән халыкның күңеле шушындай шат булсын, көр булсын. Аларның киләчәккә шушындай якты өметләре булсын һәм ул аклансын. Шуңа күрә авылда яшәгән кешенең аның кадер, хөрмәт булырга тиеш. Юлларны саклау максаты белән авыр йөк машиналары өчен шлагбаумнар да куелды. Зур йөк машиналары өчен урау юл эшләнәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.